Халкыбыз чебешләрне көзен саныйлар дисәләр дә, мәктәпләрдә уку елына май аенда укыймак ясала. Алар сөенерлек түгел. Мисал өчен, Ульяновск шәһәре янәшәсендә генә урнашкан Ишиевка бистәсендә һәм Ульяновск районында 8 меңнән артык татар яши. Район башлыгы, мәгариф бүлеге мөдире һәм райондагы мәктәп директорлары катнашында узган киңәшмәдә бу хакта җитди сөйләшү булды. 4 мәктәптә бар иде внеурочный татар теле. Ташладылар. Шуның өчен без аны бик остро поставили вопрос. Булырга тиеш закон буенча мәктәп директорлары, район отдел образованиясы аны эшләргә кирәк. Утырышта район башлыгы Сергей Горячев ни өчендер мәктәпләрдә татар теле укытуны православие курслары белән чагыштырып, үзенең мәгариф тармагында мәгълүматсызлыгын күрсәтте. Татарский язык изучается в 8 образовательных организациях. А вот классов православной культуры в районе нет. Бу урында автономия вәкилләре район башлыгына дин дәресләре белән дөньяви фәннәрне чагыштыру урынсыз булуын искәрттеләр. Монда сүз ислам яисә православие дине хакында түгел, татар теле турында бара бит. Есть Конституция Российской Федерации, которой вот есть статья 69. Государство защищает культурную самобытность всех народов и этнических общностей, гарантирует сохранение этнокультурного языкового многообразия. А вот некоторые директора школ, которые от имени государства в этом селе, они этого дела не делают, не гарантируют. Мәгариф министрлыгы уздырган селектор киңәшмәсенә төбәкнең татар, чуаш һәм мордва милли мәдәни автономияләре рәисләре чакырылу иде. Ел саен май азагында узатырган бу чара быел заманча онлайн форматта булды. Элемтәдә өлкәнең 24 районындагы мәгариф бүлеге җитәкчеләре һәм мәктәп директорлары, өлкәнең мәгариф системасын күзәтү һәм контрольдә тоту департаменты белгече бүген ана теле өйрәтү беренче чиратта ата-аналардан торганлыгын искәртте. Право на выбор родного языка остается за родителями. Вот то, что они в своих заявлениях написали, то школа и предоставляет. Бүген яңа законнар буенча мәктәпләрдә рус телен дәүләт теле буларак та һәм ана тел дәресләрендә дә өйрәнәләр. Бу майлы боткага тагын бер зур кашык май истәү сыман килеп чыга инде. У нас государственный язык русский. На него же не пишем заявление от родителей, чтобы ребенок изучал государственный. Вот как бы обязанным. Я не в том смысле. А вот родной язык мы пишем заявление от родителей. Ну, сделайте так, одним из критериев оценки работы образовательного учреждения. Логично. Как они работают с национальностью. Ульяновск өлкәсенең кайбер мәктәпләрендә укытучы булмауга сылтау итеп, татар телен бөтенләй укытмый башлаганнар. Здесь не нужно говорить, что нет учителя и я ничего делать не буду. Здесь нужно найти выход. Проанализировать ситуацию. Киңәшмә узагында мәгарифне үстерү институты ректоры Сергей Андреев барлык мәктәпләрдә дә ана телләрен укыту буенча мониторинг ясарга һәм яңа уку елына татар, чуаш һәм мордва телләре буенча яңа дәреслекләр алырга күрсәтмә бирде. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Ахмед Медарисов, Яңа Гасыр каналы.